Акбарсдомнан Казандагы фатирларга ипотека 3,9%тан башлап, һәр кем өчен һәм бүтән чоргада. Давай, оп, на, туп-туп итәйдә. Орша шәһәре бу. Лилия кызы Самира белән Зәйнуллин урамындагы әлеге мәйданчыкта еш уйныйлар. Бу ишек алды 20 йортка бер. Аны быел республика программасы буенча төзекләндергәннәр. Балалар булгач кына бу темага игътибар бирәсең икән икенче төрле чыгабыз. Гел бала белән кайдар барырга кирәк. Шуның өчен безгә бик ошый яңа төрле, һәрберсе яңа. Яңа димәк безопасность самое главное. По программе «Наш двор», на президентской программе, сейчас около 1500 человек улучшили свои условия жизни. Татарстан премьер-министрының эшлекле сәфәре шушыннан башланды. Республика программасы Арчаның 94 ишек алдына кагыла. Былтыр 19-ын, быел 10-сын төзекләндерәләр. Калганнары планда. Хәзер нинди мәсьәләләрне хәл итәсе бар? Премьер белән шул хакта сөйләштеләр. У нас город благоустраивается, парки, скверы есть, да, Казанцу развивается. Но меня волнует сельское население. Инде безгә килгәч бигрәк тә канәгать инде, значит, безнең турында кайгыралар икән. Күрдегез, минчә безнең шәһәр матурланган, зурайган, матур, но кешеләр дә килеп торганда бик приятно инде. Чиратта Бакый Урманчы һәм Максим Горький урамындагы күп фатирлы торак йортлар. Алар 45 фатирлы социаль ипотека программасы буенча төзелгән. Инвесторы Татарстан президенты каршындагы Дәүләт торак фонды. По программе социальной ипотеки получили квартиру. Благодаря этой программе много молодых семей получили возможность приобрести вот такое комфортное жилье. И видите, уже у нас тут целый микрорайон, имеется 2 садика, детская площадка. Бу микрорайонда гына түгел, гомумән балалар саны шул кадәр тиз арта башлаган, алар өчен мәктәпләр җитми. Хәзер Орша шәһәрендәге барлык мәктәпләр 2 сменада белем бирә. Шул ук вакытта авылда укучылар саны кискен кими. Алексей Песошин бүген яңгыраган сорауларны контрольгә алырга ышандырды. Давайте посмотрим. Әйдәгез, бу мәсьәләне хәл итеп карарбыз. Әмма төзелгән белән генә түгел, алар берничә елдан бушамасын иде. Бүген Арча районы авылларында 30, шәһәрнең үзендә 22 мең кеше яши. Ел сайын 30 мең квадрат метр торак кулланылышка тапшырыла. Арчага авыллардан күченеп киләләр, Казаннан кайтучылар да бар. Шуңа яшәү сыйфатын яхшыртуга игътибар зур. Су проблемасы, алар буенча инде без аның буенча шулай ук премьер-министр белән сөйләштек. Ул безгә хат языгыз, киләсе елга, быелга может даже проект акча бирермен диде. Яңа мәктәп буенча шулай ук премьер белән сөйләштек. Уларны шулай ук президент белән сөйләшәм диде. Калган проблемаларны үзебезнең көч белән хәл итәбез. Шулай ук җитәкчелек уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру федераль проекты буенча башкарылган эшләр белән дә танышты. Хәзер Совет мәйданы һәм зур урамны төзекләндерәләр. Арчаның зур урамы шәһәрдәге иң элеккеге һәм иң озын урам. Ул 2 чакрымга сузылган. Тарихы белән 17 гасырга барып тоташа. Әлеге юл Россиядәге иң әһәмиятле коры җир маршрутларының берсе Сибир трактының бер өлеше булып санала. Биредә җәяүлеләр урамы булачак. Шушында ук премьер-министр төзелеш тармагы белгечләре белән дә аралашты. Арчадан Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы.